Имамнар җыелышы Коръән сүрәләре белән башланды. Имамнарны еңелек район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов сәламләде. Татарстан Республикасы мөфтиенең мөхтәсибәтләр белән эшләү буенча урынбасары Равил хәзрәт Зуфаров Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллинның сәламнәрен җиткерде һәм мөфтият эшчәнлеге турында бәян итте. Яни эшчәнлегенә караганда бик киң кырлы, һәр тармакны алырга тырышканнар һәм матур иттереп башкарып чыкканнар. Чөнки белгәнебезчә еллары бик мәшәкатьле, бик катлаулы килде, шулай булса да бик күп чаралар үткәргәннәр. Яни балалар да булсын, хатын-кызлар булсын, иратлар булсын, улысы, кичесе булсын, берсе дә күз уңаеннан төшеп калмаганнар, Аллага шөкер. Менә бер ел гына эшләсә дә, Аллага шөкер, эше хезмәте бик зур, бик тә канәгать без эшчәнлекләре белән хәзрәтләрнең, мөхтәсибнең, Илгиз хәзрәтнең, Алла рәхмәте илә. Аллаһ Тәала күркәм булган дәвамлыклар насыйп кылса иде. Октябрь айында укулар башланачак Алла теләсә. Хәзерге көннәрдә безнең гышар атнасы бара, инде гышар җыю атнасы бара. Һәм инде гомумән Аллаһның рәхмәте белән без мәчетләребез белән, мәчетнең үзендә, шулай ук мөслимнең үзендә, мөслимнең районнарында төрле чаралар үткәрәбез. Шушы әхлакый сәламәтлек яллар булсынмы, кышкы һәм җәйге дәверләрендә, шулай ук төрле укулар булсынмы, төрле аулак үй проектлары булсынмы, яки төрле Ән-Ниса дигән проектлар булсын, безнең инде мөслимебезнең җирлегендә алып барыла. Районның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сөнгатуллин мөхтәсибәт эшчәнлеге турында сөйләде, башкарылган эшләр турында хисап тотты. Соңыннан Мөслим районы мөхтәсибе сайланды. Бу вазифага янәдән 2 елга Илгиз хәзрәт Сөнгатуллин билгеләнде. Инде беләбез, мөхтәсиблек эше, имамлык эше ул теге үзең генә алып бара торган эш түгел, әлбәттә ки күмәк эш. Һәм инде шушы җирлектә булган халык белән, күмәк белән бердәм булып эшләсәк, әлбәттә ки аның бәрәкәте дә була, аның хәерле нәтиҗәләре дә Аллаһ теләсә булачак. Мөхтәсиб сайлаганнан соң дин әһелләре үзләрен борчыган мәсьәләләрне уртага салып сөйләште. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.